Кадыр ауыл советы ауыл биләмәсе, эшчән халкы, матур табигаты, төзеклеге белән алдынгылар сафында исәпләнгән биләмәләрнең берсе. Өч авылны Кадыр, Сеңрән, Кызыл Көчне берләштергән авыл советы ел әйләнәсенә халык мәнфәгатьләрен кайгыртып, ремонт, төзелеш, төзекләндерү эшләрен даими рәвештә алып бара. Биләмә башлыгы булып шактый еллар дәвамында фидакар хезмәтен салучы Рәис Гата улы Габбасов авыл халкы арасында үзенең эшчәнлеге, тырышлыгы белән ихтирам, абруй яулаган җитәкче. Биләмә территориясында яшәүче халыкны борчыган мәсьәләләр дә әлбәттә күп. Гомум төзекләндерү эшләрендә вакытында башкарырга кирәк. Буларның барысында уртак көч белән җиңә киләбез дип белдерә Рәис Гата улы. Барлыгы биләмәдә 1245 кеше яшәй. Халыкның төп өлеше инде Максим Горький исемендәге авыл хуҗалыгы кооперативында эшләй. Шуннан инде урман хуҗалыгында шәхси эшкуарлык белән шөгыльләнүчеләр дә бар. Себердә вакытлы метод белән эшләүчеләр, Мәскәүдә, Уфада эшләүчеләр дә бар инде. Максим Горький исемендәге авыл хуҗалыгы кооперативны бүгенге көндә әйбәт кенә эшләп яшәп килә. Районда, конечно, бер җирдә дә калмады буга инде. Пожар депосын үз өстендә тота, суны үз өстендә тота инде менә халыкка килгән суның су куучыга, электр энергиясына барсына да үзе түләп, бер тиендә ул яклап халыктан акча җыйган юк. Инде суның инде ике авылда да җитәрлек. Халыкны су белән бер өзлексез тәэмин итү шедерекле мәсьәләләрнең берсе. Бу җәһәттән узган елда Кадердә су торбалары алыштырылса, Сеңрәндә су будкасы булдырылган. Ике авылда да кыюлар яңартылган, төзекләндерелгән. Язлы-көзле өмәләрдә дә олысы кешесе бик актив катнаша. Ихата алларын, урам, тыкырык, зыяратларны тазартудан бер кем дә читтә калмый. Эшләгән эшләр ул хәтсезләрне сүтләп торып булмаенды, халыкның инде основной шул урамдагы ут мәсьәләләре инде бер дип дөрес булмас инде. Безнең урамда шул шәулда инде 85 нукта ут яна инде. Кайберсе янып чыксалам шикелләрен алыштырырга тырышып торабыз инде. Бу җәһәттән инде 120 мең республикага бергән акчадан шул утка акча кереп бетеп бара инде. Без инде районда алдан иң беренчеләрдән булып урам утларын ясаган идек инде. Шуннан тагын инде депутатлар активлыгы белән тагы бергә эшләйбез инде. Авыл советы территориясендә 10 депутат, мен әйтеп үтәрим, менә актив депутатлардан Сабиров Марат бар, шуннан инде Маликова Илсияр, Хамматов, Дамир Харисов, Айдарлар бар инде. Менә шәхси эшкуарлардан ярдәм итүчеләрне дә аерып әйтеп үтәсе килә инде. Менә безнең пекарня бар инде, Кадердә 2 пекарня, шуның магазины да бар. Садыртдинова Резида һәр вакыт җаңа елларга, сабантуйларга һәм башка төрләргә аеруча бөтен ярдәм итә инде. Шуннан инде Яркәйдә яшәп эшләгән коммерсантларны Талипов Флорны әйтерим, ул һәр вакытта да бер ганы юк. Шуннан Венер бар, үзебезнең авылдан яккан кешеләр инде менә күбесе дә шулай эндәшкәндә ярдәм итәргә тырышып торалар инде. Алай бик теге каршы килгән кешеләр юк инде. Барлык сабантуйларны инде Максим Горький исемендәге авыл хуҗалыгы кооператив үз өстенә ала. Ул инде һәр вакытта да районның сабантуеннан ким түгел, һәр вакытта да әйбәт итеп үткәрә. Һәр вакытта да уның һәр төрле булган налогларын, пенсионный фондта бурычларын һәр пай җирләренә һәр вакытта да үз вакытында түләп килә инде. Шунысы әйбәт. Авылда колхоз булгач инде эшләгән кешегә эш бар, әйбәт кенә яшәйләр. Колхозда условия создавать ителгән инде, механизаторлар да теләп эшләйләр инде. Язын бер, көзен бер бушка бозау, натура платага икмәк йөзәр, сетнер алалар, калган комбайнерлар, механизаторлар бар инде. Авылда күп итеп мала сарайлар инде колхозда эшләгәч, яшәгәч. Мен инде шушы колхозыбыз киләчәктә дә ныгысын дигән теләктә инде. Шушы депутатлар үзебезнең авыл халкы активлар белән инде киләчәктә дә эшләрбез дим. Бүгенге көндә биредә генә түгел, бар биләмәләрдә дә бер яклап шатлыклы, икенче яклап көенечле хәлләр күзәтелә. Яшьләр күпчелек район үзәгенә яки зуррак шәһәрләргә тартыла.
Билгеле булуынча, Кадер авыл советына караган Тормыш авылы да бүгенге көндә юк исәбендә. Тик шуңа карамастан әлеге вакытта Кадердә урта мәктәп, балалар бакчасы, клуб, китапханә филиалы, Сеңрәндә төп мәктәп, клуб, медпункт үз эшләрен тулы көч белән алып бара. Шуның өчен якты, матур киләчәккә дә өмет бар әле. Кадер авылы мәдәният йортында җыр-моңнар, дәртле көйләр бер кайчан да тынмый. Яшьләргә үрнәк күрсәтеп, авылның аксакаллары, хезмәт ветераннары Фәрих Муслыхов, Рафаис Муслыхов, Флёр Камалов моңлы тальян гармуннары белән һәр үткән чарада чыгыш ясап, авылдашларын сөендереп кенә тора. Моның белән генә тукталмый, район күләмендә үткән бәйрәмнәрдә дә катнашып, алар зур уңышларга ирешкән. Янаул шәһәрендә үткән бәйгедә алар лауреат исеменә лаек булган. Өзім бәләкәй яштан, 5 яштан алып гармон алдым қолыма. Шуннан әкірінеп өрені башта Саратовский гармонда, андан Тальян, Хромка, баянда да ойнадым. Оқыған вақытта мәктепте бірінді шарада қалмайсы гармонда ойнадым. Енді дайырлап, бейтерге. Яркейге де концертларда барып, анда да диплом Білен бүләкләндім 5-6 классарда оқыған шақта оқиды. Онан соң ауылда өткерілген шараларда қатнаша башладым. 12 класс бітіргеннен соң да ауылда клубтан шаралар өткерілді. Онан соңырақ сабан тойларда, қыш бабайлары білән урамдарда еру. Ауылда нендей шаралар өткерілді, бірсінен де қаларға тұры келмеді. Мен өзім гармон тауышын яраттым. Гармоны кем уйнай гармонды, нендей гармонда уйнаймын, шоны жирақтан ишті ойынша біләгірейм. Ол шул табиғаттан берілген деп ойлаймын. Ол табиғаттан берілу үстін өзіңді ойнарға керек, тырышырға керек. Әлі соңғы уақытта да біз сабан тойларының бірсінден де қолған жоқ. Ауылда өткерілген, ел сайын Яркейде өткерілген сабан тойларда ойнаймыз. Үшеулеп, біргеулеп. Шунан соң конкурс өткерілді башта Яркейде 13 жылда. Онда біз бірінші орын алдық район бойынша, Тальян ойнау бойынша. Шунан соң Янаулға бізді жіберге тақдим еттірді Халид Фатихов жетекшілігінде. Онда Янаулға барып, онда ойнап диплом білен бөлектендік, һәм лауреат исеме алып қайттығаннан. Ondan соңғы вақытларда да гармон ойнаудан тоқтаған жоқ. Гармон белән мен бик бәләкәйдән 7 яш тулганчы булса кирәк. Әтәй бер сарык бәрабәренә бер гармон алып бирде. Шуны әкренләп уйнай башладым, көй чыгара башладым. Аннан соңгы елларда инде көй чыга башлагач, сугыштан алдагы елларда яңа ел бәйрәмнәре үткәргән чагында, шунда yol kıkırında oynap, şoşayttırıp, armiyaga alıngançı, ağıl uramlarını жаңғыратып, жырлап, yaşlar bilen, şoşay көңіллейтіп, урам boylarından öte тұрғанык. Armiya hizmetine кеткеш, indi 7 yıllap, garmondan ayrılıp тұрырға туры келді. Қайткаш, тағында boş başlandı, гармонны тұтау, ойнау. Бәләкәй шақтан Тальян гармонға башта үйреніп кеттім. Шуннан өсе-өсе баянға көштім. Анан түрлі дүниелерде катнаштым. Уфаларда 2 тапкыр Тальян гармон бәйрәмендә. Бер тапкыр лауреат, 2 тапкыр дипломат булып, бүтән илләрдә дә, клубта үткән яңа елларда да.
Фәрих, Рафаис һәм Флюр абыйлар кебек кешеләрдән үрнәк алып, эшкә, һөнәргә өйрәнеп алмашка яшьләр үсә авылда. Кадер урта мәктәбе директоры Зилара Вакил кызы Басырова мәктәп тормышы хакында сөйләде. Кадер урта мәктәбендә бүгенге көндә барлыгы 77 бала белем ала. Аларның белән инде 14 педагог эшли. Шуларның 4-се югары категорияга, 8-е беренче категорияга ия. Мәктәпнең эшчәнлеге уку программаларын үзләштерү нигезендә укучыларны җәмгыятькә, тормышка яраклаштыруга, аларга патриотизм, хезмәткә, кеше хокукларына һәм азатлыкларына ихтирам, тирәк мөхит сөю, тәрбияләүгә юнәтелгән. Үткән уку елы инде барлыгы 5 укучы тәмамлаган, аларның 2-се үзләренең белемнәрен югары уку йортларында дәвам итәләр, 3-се махсус урта уку йортларында дәвам итәләр. Һәр елдагыча инде предмет буенча район, республика олимпиадаларында актив катнашабыз. Бүгенге район олимпиадасы нәтиҗәләре буенча түбәндәге 2 укучыбыз рус әдәбиятын һәм право предметы буенча инде 1-нче урынны алдылар. Аларның белән дә эшләүче укытучыбыз Назира Егетовна Туфатуллина. Һәм спорт ярышларында да мәктәп укучылары бик актив катнаша инде. Үткән ел уку елында инде безнең 9-нчы, быелгы 9-нчы класс укучылары инде президент ярышларында район мәктәпләре арасында 1-нче урынны алып инде, алар республика ярышларында катнаштылар инде. Быелгы елны инде безнең укучылар баскетбол буенча 2-нче урынны, малайлар командасы инде 3-нче урынны яуладылар. Һәм бу ярышларның результатлары булып укытучының хезмәте тора инде Рәбил Фәмишнең уңышлары дип әйтәсе килә. Әлеге көндә инде декабрь аенда район администрациясе кубогына инде КВН ярышлары булып үтте. Безнең мәктәп укучылар шушы ярышта 1-нче урынга чыктылар инде. Алдагы көндә алар Семилетка поселогында ачык уеннарда катнашачаклар инде КВН буенча. Чыгарылыш сыйныф укучылары җитәкчесе, химия, математика укытучысы Илсияр Халит кызы Маликова әлеге вакытта бердәм дәүләт имтиханнарына ныклы әзерлек баруын белдерде. Без инде ЕГЭга әзерлекне башладык ел башыннан ук. Безнең атна сайын консультациялар үтә. Шулай ук дәреснең калган өлешен без ЕГЭга әзерләнүгә багышлайбыз. Минем инде 11-нче класслар 1-нче тапкыр гына чыгармыйм. 11-нче классны чыгарам 3-нче тапкыр. Менә алдагы чыгарышларда минем инде моннан алдагы 2013 елда бер медалисым бар иде. Шуннан аннан алдагы елда 3 медалист чыкты. Укучылар инде консультацияларга, һәрбер консультацияларга бик теләп киләләр. Аларның инде үзләренең уңышлары да бар. Бисмилласыз мөселман кешесе бер эшен дә башкармый. Сеңрән авылында урнашкан мәчетнең мулласы Рәмзил Гайнетдинов авыл халкының дингә битараф булмавы хакында сөйләп, шиксез сөенечен белдерде һәм үз чиратында шушы мәчетне тергезүдә зур өлешләрен керткән кешеләргә рәхмәт сүзләрен җиткерде. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Элхамдулиллаһи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи аҗмаин. Барлык галәмнәрне ванда булган бөтен затларны юктан бар кылучы Аллаһ Раббыбызга барча мактаулы һәм данлыларыбыз булсын. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламга күңел түрләребездән чыккан салават шәрифләребез булсын. Элхамдулиллаһи раббил аламин. Безнең шушы Сеңгәрән авылының шушы күркәм мәчете 2001 елның 9 мартында ачылды. Элхамдулилlah. Азаннар әйтелә, мәчет ачылганнан бирле бу көнгә кадәр 5 вакыт намазга азаннар әйтелә. Кешеләр җомга намазларына бик
нык күп булмаса да, булай әлхәмдүлилләһ шөкер, әйбәт кенә килеп торалар. Башка юлалар, гаит намазлары башкарыла. Шушы авылыбызның мәчетен төзүчеләр, шушы авылның хөрмәтле кешеләре ул да булса, Рәсим абый Зарипов. Bütün гаиләләре белән менә мәчетнең кырында гына алар торалар. Bütün гаиләләре белән тырыштылар, шушы авылыбызны мәчетле иттеләр, әлхәмдүлилләһ. Киләчәктә дә халык белән бердәм булып эшләргә, яшәргә дигән өметләр белән 2015 елны каршылый Кадер авыл советы авыл биләмәсе җитәкчелеге. Киләсе елда инде тоже эшләр күп кенә инде алган эшләрне ул башка еллардагысымен эшләрбез дип мәкернәп шул халыкның ихтияҗларын канагатлану үзеннән булган проблемаларны колхоз идарәсе белән бергә хәл итеп киләбез инде. Киләчәктә дә шулай бергә эшләрбез дигән өметтә торабыз инде. Безгә инде сабырлык, уңышлар һәм зур җиңүләр генә теләсе кала.